Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Узган гасырның 80-нче, 90-нчы елларында ел саен май башында бишмәтләр киеп чыгарлар иде чәчүгә. 9 май бәйрәмендә дә салкын яңгыр яумаган еллар бик сирәк булгандыр. Быелгы һава торышы әнә шул елларны искә төшерә. Кичә Балтач Арча якларында җир өстен ап-ак кар каплаган дип фотога да төшереп җибәрделәр. Экранга игътибар итсәгез, үзегез дә күрерсез. Хәер, майның салкынча булуы игенчелек өчен уңай дип бәяли агрономнар. Былтыргы сыман 30 градуслы эсселек тә үсемлекләр өчен кулай түгел. Шулай итеп, бакча эшләре соңара быел. Анысына уфтанмыйбыз. Көзен уңышы гына сөендерсен. Бүгенге чыгарылышта Сабан тургае тавышын трактор гөрелтесе алыштыра. Республиканың 40лап районында чәчү эшләре кайный. 3000 гектар җир эшкәрткән агрофирмага 600 гектар җир калдырганнар. Чирмешән районында ни өчен хатын-кыз җитәкчене рәнҗеткәннәр? Чәчәк урынында яшелчә үсәрме быел? Хөкүмәт авыл халкына яшелчә орлыклары өләште. Нәсел җепләреңне барла. Шәҗәрәләр бәйгесе милләтне саклауга ярдәм булыр ди оештыручылар. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Быел язгы чәчү эшләре дә соңара. Узган ел бу вакытта 1 миллион гектарга якын җирдә бөртеклеләр туфракка салынган булган. Ә бүген 500 меңгә якын җирдә эш башкарылган килеш. Чәчүдә Азнакай, Аксубай, Буа, Зәй, Мөслим, Сарман, Чистай районы игенчеләре 20 мең гектардан артык мәйданда бөртеклеләр чәчеп өлгергән. Төньяк районнар исә бу эшкә керешеп кенә килә әле. Шикәр чөгендере чәчәргә тотынучылар да бар. Аграр министр Морат Җәббаров әйтүенчә, быел шикәр чөгендере мәйданнары кимемәячәк. Бу эш белән шөгыльләнүче хуҗалык агрофирмаларының барысы да орлык белән тиешле күләмдә тәэмин ителгән. Вакыт соңара дип тә кайгырмый игенчеләр. Иң мөһиме әзерлек 100%. Һава торышы уңайлану белән чәчүне кыска срокларда тәмамлап куярга мөмкинлекләр җитәрлек, диде Морат Азат улы. Бу хакта ул Чистай районына эш сәфәре барышында белдерде. Югары Кондрата авылы янындагы элеккеге җимерек фермалар танымаслык булып үзгәргән. Фермер Петр Шурин рәсмиләштереп төзекләндерә аларны. Хәер, алар биредә гаиләләре белән хезмәт куя. Һәм шул хезмәтнең нәтиҗәсе күз алдында. Баштагы мәлдә буаз таналарны Даниядән, Вологда өлкәсеннән кайтарсалар, хәзер дәвамчыларын үзләре әзерлиләр. 306 баш терлекнең 100 башы савым сыеры. Яңалыкка омтылучы фермер яшь белгечләр дә туплаган. Зоотехника, ветеринары дигәндәй, ә менә бөтен исәп-хисап Нәфис Нурутдиновта. Дериком программасы кулланалар. Показывает молоко на утро, на вечер, на весь день итоговые и кормовые добавки тоже. Она будет тоже на осеменение рыбы. Да, тоже здесь? Да, все здесь. Да, осеменение, например. Все системы синхронизации. Яңа бозаулар торагы төзеп куйганнар. Ел саен баш санын арттырырга теләсәң, бөтен өмет яшь терлектә. Бүген 1000 гектар җир эшкәртәләр. Анда бөртеклеләрдән тыш кукурузын да суктырып алалар, соясын да игәләр. Азык буларак иң кыйммәтле культуралар булар. Тагын бераз җирләрен арттыра алса, 600 баш савым сыерына яңа комплекс төзергә ниятли фермер. Икенче тукталыш Чистай агро хуҗалыгының элеваторы. Бу агрофирмада игенчелек табышлы тармак санала. 2021 елда 441 миллион сум акча эшләгәннәр. Әлбәттә, күп табыш алу өчен инвестицияне дә мулдан кертү кирәк. Чистай агрода 3 ел дәвамында 700 миллион сум акча тотылган. Ул акчаларның барысы да биредә. Яңа техникалар, ашлык эшкәртү, саклау биналары. Җирләре дә күп, 15 мең гектарда чәчү эшләре башкарылырга тиеш. Бүгенгә 1000 гектардан артык мәйданга бөртеклеләр чәчелгән. Наутил, ягъни туфракны эшкәртми генә чәчү ысулы кулланыла биредә. 2000 гектар күп еллык үләннәр тырмаланган. Хуҗалык полный объемда орлык белән тәэмин ителгән. Бүген без инде күбрәк май культуралары чәчәбез бит инде, рапс булсын, лен дибез, көнбагыш чәчәбез. Бүгенге көндә 100% бөтен орлыклар белән безнең хуҗалык тәэмин ителгән. Өченче тукталыш Чистайдагы индустриаль җитештерү паркы. 2018 елда Нуруллиннар гаиләсе биредә җир кишәрлеге алып теплица кора. Помидор кыяр өчен түгел, ә яшел тәмләткечләр үстерүне өлге итә алар. Хәзер биредә яшел тәмләткечләрнең дистәдән артык төре үстерелә. Нет, мы начинали на самом деле с петрушки, укропа. Эшне укроп, петрушкадан гына башлаган идек. Үзбәкстан, Таҗикстан якларыннан китереп сатучылар күбәйгәч, өсте ябулы туфракта эшләүгә күчтек. Хәзер ел әйләнәсе уңыш җыябыз. Һәр үсемлеккә дә тамыр системасының ныклап үсеш алуы кирәк. Монда температура ягыннан да, тукландыру мәсьәләсендә дә уңайлы шартлар булдырылган. Шулай ук өстәмә яктырту технологиясен дә актив кулланабыз. Газ ярдәмендә эшли торган натрий лампасы хәзер кояш яктылыгына иң якыны булып санала. Теплица бизнесында иң чыгымлысы яктылыктыр мөгаен. Көчле лампалар үсемлекләрне төне буе яктылык белән тәэмин итәргә тиеш. Электр энергиясен газ ярдәмендә эшләп чыгара торган махсус җайланмада урнаштырганнар. Бүген сату нокталарында яшел тәмләткечләргә сорау бик зур диләр. Ну, как и полагается, Биредә төп культура булып официон сортлы салат санала. Бер үк вакытта төрлеккә дә игътибар бирәбез. Бөтнек, мелисса, базилик, розмарин, чабрец, манхарның берничә төре бар. Барлык үсемлекләрнең 80% салат, калганы башка төр яшел тәмләткечләр. Моңарчы базилик орлыгын чит илдән кайтаралар иде. Тимур анысын үзебезнең ил җитештерүчеләреннән сатып алабыз ди. Самое дорогостоящее это время на самом деле. Безнең өчен иң кыйммәтле әйбер вакыт. Эшне башлаганда дөрес культуралар сайлый белмичә хата җибәргән идек. Без җитештергән тәмләткеч үләннәр базарда сатылганына караганда күпкә сыйфатлырак иде, чөнки аларның тамырын да, сабагын да кулланырга мөмкин. Ләкин база бу төр продуктны кабул итмәде. Шуңа без алмаш эзләргә керештек һәм балансны таптык дияргә була. Әмма үстерүнең яңа төренә төшенү дә җиңелләрдән булмады. Хөкүмәт ярдәме белән төзелгән теплицалар буш тормый. Әле тагын яңаларын төзергә ниятләре барын да әйттеләр. Иң мөһиме, алар үстергән тәмләткечләрне алып китәргә күрше төбәкләрдә чират тора икән. Бүген иң кыйммәтле нәрсә вакыт, диде Тимур. Биредә хезмәт куючы белгечләре дә эшкә өйрәнеп беткән инде. Нуруллиннарның эшчәнлегенә аграр министр Морат Җаббаров та югары бәя бирде. Мондый проектларга ярдәм итү тукталмаячак, диде ул. Ә Чистай районы гомумән соңгы берничә елда шактый алга ыргылыш ясаган. Безнең республика була алсак та, менә бүген Чистай районында бөтен җирдә кыр эшләре башланды, чәчү эшләре дә, җир эшкәртү эшләре дә бөтен җирдә бара. Менә бүген Чистай районыннан әйләнеп чыктык. Хуҗалыкларда да булдык. Глава белән, начальник управление белән һавадан да әйләнеп чыктык, карап, кайда ничек эш бара. Чынлап та бөтен районда эш куелган дип әйтәсе килә. Бөтен хуҗалыклар кыр эшләре башланган. Подкормка мәсьәләләре дә, тырмалар мәсьәләләре дә, чәчү мәсьәләләре дә, бөтен эш районда бик актив бара. Район болай әйтсәк, бөтен яктан да ахыргы берничә елда бик каты тартылды дип әйтәсе килә. Яңа инвесторлар бик актив эшлиләр. Җирнең кадере артырга тиеш. Соңгы елларда бу аермачык сизелә районнарда. Эшләп торган хуҗалыкларның дәүләт җирләрен арендалау килешүе тәмамланса, элек эшкәрткән хуҗасына хәбәр итми генә яңа хуҗа белән килешү төзеп куялар да, шуның белән вәссәлам. Көздән эшкәрткәнме син ул мәйданнарны яки күп еллык үлән чәчеп куйганмы, анысын уйлап торыш юк. Чирмешән районының Күтәмә агрофирмасын 17 ел инде Фәнүзә Гобәйдуллина җитәкли. Бу тырыш үҗәт ханым турында берничә видеоязма әзерләп күрсәткәнебез булды. Район җитәкчелеге дә гел мактап торды үзен. Ә менә быел иртә яздан астыртын рәвештә ул эшкәрткән җирләргә башкалар аренда килешүе төзегән. Эре инвесторлар түгел, ә гади фермерлар. Гади дип тә әйтеп булмый аларны. Берсенең тамырлары Нурлат районындагы Зүзәй нефть оешмасына барып тоташа. Икенчесенең әтисе Чирмешән районы авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе. Хәзер аңлагансыздыр, ни өчен хатын-кыз җитәкченең 17 ел эшкәрткән җирләреннән колак какканын. Кызганыч, Чирмешән районы башлыгы Фердинат Дәүләтшинны иртәнге 6:30-дан көндезге 10-га кадәр көтсәк тә эш урынында күрә алмадык. Мондый килеп туган хәлне ул ничек аңлатыр икән? Ә менә агрофирма директоры Фәнүзә Гобәйдуллинаның соравына язмача җавап биргән ул. Сиңа 150 баш терлек асрау өчен 450 гектар җир җитә дигән. Районның авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Мирзахид Гатин исә ул җирләрен тиешенчә эшкәртә алмады дип җаваплады. Кем хаклы, ә кем яла яга? Анысын хәзер бергәләп анализлап карарбыз. Аның исләре дә бит ох тәмле дисәгез. Шуңа күрә, наверное, безнең икмәкләр дә уңа торгандыр. Шуңа күрә Ходай Тәгалә безгә шундый байлык биргәндер. Күтәмә агрофирмасы җитәкчесе Фәнүзә Гобәйдуллина 17 ел элек эшкәртелми ятып чүп баскан шушы кырларны дөнгә кертә. Ел саен 3200 гектар җирдән яхшы гына уңыш алып эшли. Һәм быел аңа нибары 600 гектар чамасы җир калдыралар. Узган көз 1570 гектар пай җирләре икенче хуҗага күчә. Агрофирма җитәкчесе инде Күтәмә җитәкчесе пай җирләрен берәрсенә бирегез, мин җиңдереп бетерә алмыйм дигәч, Түләп бетерә алмыйм дигәч. Түләп бетерә алмыйм, и чәчеп тә бетерә алмыйм дип, гәч, Пайщиклар җыелышы булды. Пайщиклар җыелышында пайщиклар яңа инвесторга җирләрен бирделәр. Район җитәкчелеге пай җирләрен икенче хуҗага күчерүне әнә шулай дип шәрехли. Югыйсә агрофирма җитәкчесе дә, механизаторлар да җир эшкәртерлек кенә техникабыз да, чәчүлек орлыклар да бар иде дип җаваплый. Безнең эшкәртелми яткан җирләребез юк, бер грамм да бөтенесен эшкәртеп, вовремя чәчеп эшләп барайык. Матур гына менә яңа агрегат алган идек быел чәчәрбез дип яңадан. Инде анарга хәзер ни булмады, быел чыгармыйбыз. Үзебезнең иске чәчкеч ниләр белән генә чәчәбез, Алла теләсә. 200 гектар 300 гектар инде. Ә болай механизаторларның настроениеләре ничек соң? Настроениеләр, кәефләр төште инде җирләрне алгач. Аларны безнең бит эре маллар да бар, аларны да карарга, ни силозлар да чәчергә җирләр калмагач хәзер. Аларны да бетерергә туры килә. Амбарлары да буш түгел. Чәчүлек орлыкны көздән әзерләп куйганнар. Аларны лабораториягә биреп тикшерткәннәр. Бодайның тишелеше 98% булса, арпаныкы 96%. Менә күреп торасыз, семенабыз да җитә, 500 тонна бодай, 300 тонна арпа калдырган идек. Аны калибровать иттек, сортлардан аердык. Хәзер бүгенге көндә күпме җир калдырдылар сезгә? Безнең бүгенге көндә агрофирма Күтәмәгә 210 гектар җир калдырдылар. Ә КФХ-га безнең калдырдылар 350 гектар җир. Менә шул бөтен эшләр эшли торган эшебез безнең. Хәзер бу чәчүлек орлыкны нишләтәчәксез инде? Сатабыз, нәрсә эшләргә калды? Калдырып булмый бит инде аны киләсе елга. Узган көз пайчылар җыелышында тиз генә җыеп үткәргәннәр. Нәкъ менә Фәнүзә ханым ковид белән чирләп киткәч. Авыл җирлеге башлыгы Самат Хәйруллин ул җыелышта үзе рәислек иткән. Тик менә анда күпме кеше катнашканын гына әйтеп бирә алмады. 200-дән артык тегелдер, әзерәк булырга тиеш, потому что уже 60-70 булса кворум тула дигәннәре. Шушы көннәрдә генә Самат әфәндене Чирмешән районы башкарма комитеты рәисенең урынбасары итеп билгеләп куйганнар. Хәзер ул ике вазифаны бер юлы башкарырга мәҗбүр. Шуңа да бөтен мәгълүмат пайчыларның вәкаләтле вәкиле Анатолий Аброскинда дип безнең яннан тизрәк китәргә ашыкты. Анатолий Аброскин белән дә күрештек. Ул да бүген җыелышта күпме кеше катнашканын әйтеп бирә алмады. Хәер, аның кулында бернинди кәгазь документ та юк бүген. Шулай да җирлектә 208 пайчы исәпләнгәнен раслады. И у вас никакой информации? Вот Нет, как это так? да, ничего нету. Ничего нет у меня. И никто мне ничего не давал. Я вообще не соглашался. Димәк, Чирмешән районында пайчылар җыелышын үткәрүнең җайлы ысулын тапканнар. Район җитәкчелеге кемне тәкъдим итә, шуңа тапшыралар икән пайларын. Кызганыч күренеш инде бу. Аннан соң пайчылар аренда түләвен бирмиләр дип зарланып журналистлар чакырырга тотына. Күпләп сарыклар асраучы эшмәкәр Владимир Поляков та канәгать түгел пайчылар җыелышының шул рәвешле үткәрелүенә. Собрание проводили, во-первых, не вовремя это собрание прошло, и пайщиков там даже половины их не было. Пайщики были, они считали по паям, а не по численности людей. Вот, поэтому так они и провели собрание. Это как раз Фанюза Расимовна болела в это время, якобы так вот сказали, я тоже со слов это услышал все. Она не смогла приехать, проводили без нее. Сколько народу? Народ, наверное, человек, может быть, 20 с чем-то был, там больше там не было. Авыл башындагы көнбагыш чәчәргә әзерләнгән бу техникалар пай җирләрен арендалаган яңа фермерныкы. Көнбагышның җимешләрен җәй көне татар әле Күтәмә авылы халкы. Пай җирләре 1570 гектар дидек. Ә бит Күтәмә агрофирмасы ел саен 3200 гектар җир эшкәрткән. Хәзер 210 гына калдырганнар. Калган 1000 гектар дәүләт җире кемгә бирелгән соң? 300 гектары дәүләт җиренең менә шушы Ягудинда, ә калганнары инде нидә, Фәнүзә Рәсимовна. Агрофирма Күтәмәдә калды һәм Мирзаһит әфәнде әйтүенчә, Күтәмә агрофирмасының 150 баш мөгезле эре терлеге бар. Аларны асрау өчен 450 гектар җир җитә ди ул. Элегрәк агрофирмада 5000 башка якын дуңгыз асралган. Африка чумасы чыккач, чучкаларны бетергәннәр һәм ул торакларны сыерлар асрарлык итеп үзгәрткәннәр. Әмма Фәнүзә Гобәйдуллина яңалык яклы. Шуңа да узган ел 100 баш савым сыеры асрарлык яңа торак төзергә бизнес-план да корган була. Киләчәккә планнар зурдан иде. Менә карагыз, менә монда территориядә урыннар әзерләп, проектлар әзерләп, бөтен нәрсәне әзерләп бетергәч, миңа район башлыклары дип әйтим инде, аларга кирәк булмагач, мине тартучы да булмады, кирәкми диделәр дә, шуның белән бетте. Ә сез грант тотмакчы идегез? Грант тотмакчы, мин аны тотадыр, потому что минем бөтен әйберем дә әзер уже. Бу ничә баш сыерга булыр? 100 баш сыерга. Җирләрен әзерләп куйган идем, җирләрен оформлять иткән идем, бөтен нәрсә әзер иде. Хайван кирәк булса, былай итеп йөрмиләр алар, кешедән җир талап, җир Дөресен генә әйткәндә, алар миңа нәрсә диде? Җирне малга алыштырабыз диде. Менә иң дөресе шулай булды безнең. Шулай килеп тә чыкты ул. Менә сиңа 450 гектар җир, менә сиңа 120 баш, сиңа шул җитә диде. Ничек була соң ул? Мин аңламыйм шуны. Шул 120 баш белән мин ничек арттырырга тиеш? Аларның беркайчан да ниләре булмады, теләкләре килеп менә ярдәм итик, шулай эшлик, әйдәгез менә шулай эшләсәк, шулай була дигән нәрсә мин районнан бер нәрсә дә күрмәдем. Чирмешән районында бүген бер тәүлеккә 16 тонна сөт җитештерәләр. Бер сыердан 11 литр сөт савыла. Республикада иң түбән күрсәткеч бу. Соңгы елларда сөт арттыру буенча бернинди үсеш күзәтелми. Еллык хисап сессиясендә аграр министр Марат Җәббаров та нык тәнкыйтьләгән иде район җитәкчелеген. Димәк, алар терлекчелеккә бөтенләй игътибар бирми дигән сүз. Ә кирәкле кешегә җир тапшырырга булдыралар. Так что менә шулай, егетләр. Районга башта мал алсыннар, аннан соң малны үстерсеннәр, сөт бирсеннәр. Ни сөт артыннан кумыйлар, ни мал каратмыйлар, ни ферма төзетмиләр. Аларга бер нәрсә дә кирәкми. Районда 4 сушилканың 2 сушилкасы миндә. Эшлиме соң алар? Эшли, икесе дә эшли. Күтәмә агрофирмасыннан алынган җирләрне эшкәртүче 2 фермерның берсе Нурлат районыннан, икенчесе авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесенең улы Дамир. Без килгән көнне Дамир Гатин Фәнүзә ханымның улы Илнур янына бик тә эшлекле тәкъдим белән килеп киткән. Начальник управления малай алды инде да, Гатин Дамир килгән. Быелга эшкәрткән җирләрегезне чәчегез ди. Соң мин әйтәм, мин без чәчербез дә уборкага сез төшәсезме әллә моны? Ни ди, минем белән предварительный договор төзергә можешь ди. Ул дөрес түгел бит инде бусы. Шундый тәкъдим белән килгән. Соң башта җирен тартып алалар, аннан соң чәчергә кушалар. Ансы да дөрес түгел инде ансы. Чирмешән районы авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе тарафыннан Фәнүзә ханымга мондый эшлекле тәкъдим элек тә ясалган булган икән бит. Фәнүзә Гобәйдуллина гына ризалашмаган. Короче, сүндергән 200 дә мин анарга килдем. Фәнүзәме? Эшләсен малай, минем малай. Чирмешән районы хуҗалыкларында 2 хатын-кыз җитәкче бар. Кара Чишмә хуҗалыгы җитәкчесе Гөлсәрия Гыйльмехановага да дәүләт җирләрен арендалау килешүен озайтырга теләмәгәннәр. Ул мәсьәләне прокуратура ярдәме белән хәл иткән. Мин Инна Владимировна кердем. Инна Владимировна, так не положено, только нидә трен нәрсәкәр уйныйсыз да, торгида уйныйсыз да, вот шуннан оформи. Отказать ит җирем от земли диде миңа. Мин от земли не отказать итмәдем, мин бардым да прокурорга яздым. Прокурорга язган идем. Прокурор миңа 3 елга ясарга ясап чыгарды җирне. Фәнүзә Гобәйдуллина да кул кушырып утыручылардан түгел. Тиешле оешмаларга хатлар юллаган. Җаваплары озак көттермәс дип ышаныйк. Нәтиҗәсен сезгә дә хәбәр итәрбез. Әле бакча эшләренә керешергә иртәрәк диләр авылда. Шулай да җыештыра, куак агачларны тәртипкә китерә башладылар инде. Туфракны ашлау турында да онытмаска кирәк. Башка еллардагы сыман аграр министрлык быел да кулланучылар берлеге аша авыл халкына яшелчә орлыклары тарата. Үстерсеннәр генә. Көзен үзләреннән артканын саталармы, туганнарына бирәләрме, аларның эше. Көз көне яшелчә уңышын районнардагы кулланучылар җәмгыятьләре дә кире сатып алырга мөмкин. Күпме орлык өләшенгән? Халык бакчасындагы яшелчә күләмен арттырырга уйлыймы? Бу атнада шушы һәм башка сорауларга җавап эзләдек. Соңгы 10-15 елда авыл халкы да бакчаларны кыскартты. Бигрәк тә бәрәңге утыртыла торганнарының яртысына күп еллык үлән чәчтеләр. Быел фикерләре үзгәрер мөгаен. Икенче икмәкнең килограммы 50 сумга күтәрелгән вакыты юк иде әле. Бу нисбәттән ачык һавада бәрәңге һәм башка яшелчәне күпләп утыртучыларга федераль казнадан ярдәм итә башлаячаклар. Ә менә Әлкәй авылында яшәүче Газизовларның бакчасында бер буш урын тапмассың. Гөлчәчәк ханым бәрәңге, кабак, азык чөгендере, кишер суганны мулдан үстерәбез ди. Безгә бит инде малларны да ашатырга кирәк. Ул эре малларыбыз да бар, аннан кош-кортларыбыз да бик күп. Бик күп итеп бройлерлар да алып үстерәбез инде без. Үрдәкләребез, инде уткаларыбыз бар. Шуларны ашатыр өчен инде бакчаны киметеп булмый. Әнә инде былтыр көздән чәчкән сарымсаклары да тишелеп килә. Сарымсак үстерүнең җайлы ысулын тапканнар Газизовлар. Хәтерләсәгез, салам астында бәрәңге үстереп караганнарын күрсәткән идек. Монда да 5-6 ел дәвамында көздән утыртылган сарымсакның өстен салам белән каплап калдыралар. Көздән утыртабыз инде вакытында инде сарымсакны. Аннан соң сразу өстенә салам җәябез. Бу салам беренчедән дым саклый, икенчедән чүп тә чыгармый инде. Һәм аның сарымсагы бик эре матур була. Сарымсак орлыгын үзләре әзерли алар. Нигә күбрәк итеп утыртмыйсыз дип кызыксынам. Көздән бәясе яхшы була шул сарымсакның. Күп өлешен сатып җибәрәбез. Утыртырга аз кала дип елмая Гөлчәчәк ханым. Суган орлыгын моңарчы сатып алганнар. Хәзер беразын хөкүмәт бирә. Анысы өчен дә рәхмәт, ди авыл кешесе. Елдан-ел район, республика, җирле үзидарәнең ярдәмен тоеп яшибез инде. Бирәләр чөгендер, кишер, чемчек, суган орлыклары бирәләр. Әйе, алдым, мин дә алдым. Хөкүмәт биргән орлыкны халыкка да, мәктәпләргә дә, балалар бакчаларына да тараталар. Азнакай районында гына 1000 килога якын суган орлыгы өләшкәннәр быел. 800 кило бирелә чемчек орлыгы инде безгә, 25 кило чөгендер, 25 кило кишер орлыгы, 5000 үсенте бирелә, кәбестә үсентесе. Уңышы артса саталар. Авыл халкы үстергән продукцияне ярминкәләрдә һәрвакыт яратып алалар, ди Әлкәй авыл җирлеге башлыгы. 2 атна элек Азнакай үзәгендә уздырылган ярминкәдәге продукцияне шәһәр халкы да бик яратып сатып алган. Бәясен арзанрак куябыз инде, чөнки кибеттән арзан булганда гына халык ала бит инде ул нине. Ләкин минем шуны әйтәсем килә, безнең авыл җирлегендә үстергән продукциябез, безнең азык-төлегебез безнең натуральный. Без бернинди ашламалар да сибеп тормыйбыз, чөнки бездә тирес күп. Шул тирес нәтиҗәсендә үстергән эре-эре, матур-матур һәм файдалы топы дип атала инде хәзерге вакытта менә шундый ризыклар бездә. Әлкәй халкы малны да күп асрый. Димәк, тирес күп булуына аптырыйсы юк. Хәтта фермерлар да игенчелектән тыш терлекчелеккә битараф түгел. Тик менә авыл халкы картая дип борчылу бар. Яшьләр калмый, калганы да сыер асрарга атлыгып тормый икән. Мин үзем дә, мәсәлән, 2 сыерым бар, 2 бозавым бар, сарыкларым бар. Мин риза, сөтемне сатам, каймак итеп, эремчек итеп сатам, мин халык ала. Бәяләр уңайрак, шәһәр сөте белән чагыштырдым мин менә бит. Бездә сөтләр арзан йөри. Литр ярымын без 75 сумга сатабыз инде менә. Кәшиф абый Закиров теплицасында кыяр чәчергә җыена. Өсте ябулы туфракта температура 30 градуска җиткән инде. Кыяр орлыгын төртеп куярга була. Ә менә бәрәңге бакчасына 20 майларсыз кереп булмас ди. Аның бакчасындагы туфрак Кәкре елгада иң соңгы өлгерүчеләр рәтендә. Соңга калынса да уңыш яхшы була аның бакчасында. Әле менә хөкүмәт биргән суган орлыклары да бик ярап куйган лаеклы ялдагы бакчачыларга. Башка елны югы, быел менә 2 кило чемчек бирделәр. Шуны утыртабыз дип тора Алла бирса. Менә шушы бакчага сөргәчтен утыртабыз соңрак кына инде. Бәрәңге дә утыртабыз, бәрәңге утырткач та шул менә суган бер түтәл, бер түтәл чөгендер, аннан соң шунда кишер. Без артык ул кадәр күп тотмыйбыз инде. Бәрәңгегә урында калмый. Бәрәңгегә кала-кала җитә. Бәрәңге минем синеглазка сорты бар, зур була, шундый була, Аллага шөкер. Хөкүмәт тәкъдим иткән орлыклар бөтен кешегә дә җитәрлек түгел шул. Аларны авыл тормышында актив катнашучыларга, лаеклы ялда булганнарга, хәвәскәр артистларга өләшәләр. Бу бераз кызыксындыру чарасы да булып тора. Кайчак аздан да күңеле була бит адәм баласының. Мәдәният йорты хезмәткәрләре безнең инде менә эштән арып кайткан үзешчәннәребезгә берничек тә бит инде без ярдәм итә алмыйбыз инде менә шушы чемчек орлыклары, кишер орлыклары белән инде без аларга ярдәм итәбез. Безнең инде театр коллективында да йөри инде Гөлсинә Марлисовна, авылыбыз җәүһәрләре ансамблебез дә бар инде, менә шунда йөрүчеләр инде алар. Барлыгы Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан халыкка быел 28 тонна орлык суганы, 600 килограмм кишер һәм кызыл чөгендер орлыгы тараталар. 10 майдан соң Лаеш Әлмәт районында үстерелгән 120 мең дәнә кәбестә үсентесе дә өләшәчәкләр. Барлыгы бу ярдәм өчен республика бюджетыннан 10 миллион сум акча каралган. 10 буын һөнәрчеләр, авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнүчеләр. Җир эшкәртүчеләрнең нәсел очы, хезмәте өчен патшадан җир алучы бабасына барып тоташа. Апрель аенда Казан кооператив институтында шәҗәрәләр бәйгесе үткәрелде. Аны укучылар өчен оештырганнар. Ә менә шәҗәрә төзү зур фәнни хезмәт ул. Әлбәттә, югары сыйныф укучыларына бу эштә өлкәннәр дә ярдәм иткәндер. Бу эш беренчедән тарихны барлау булса, икенчедән милләтебезне саклауда ныклы бер адым булып тора. Менә бу гаилә өчен бик кирәкле әйбер булып калачак киләчәктә. Чөнки гаилә бит әле ул үсә, ишәя, берәүләр теге дөньяга китә, берәүләр дөньяга килә. Һәм менә булар өчен инде менә бу укучылар әзерләп калган шәҗәрә ул кыйммәтле бер хәзинә булып алачак. Бу хакта әзерләнгән видеоязманың тулы вариантын киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Сорау тәкъдимнәрегезне WhatsApp номерына көтеп калабыз. Сез аны экраннарда күрәсез. Аралашып торыйк һәм туган җиребездә бәхетле мул яшик.